Ул хайванмы? Әйе, хайван. Хайван. Дұрыс. Ул бәләкәй балаларны яратамы? Ярата. Диңгез дулкынлана эш, диңгез фигурасы катып кал. Аның әлі исі де тәмлі. Истәп қара. Конфетлер исі. Синекедәме? Әйе, Зифаныкі шунда yok. Ләкин моны ашарга ярамый. Юк инде. Чиканы ашыйсың. Бу юлы сез башлыйсыз, мин түгел. Айда. Ул шыбаганы тегесендә мин калдым. Әти, айда біз Зифа белән бір командада Ә инде мин бер үзем. Айда, Зифа. Зифа. Хәзер мин. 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 Әти. Зифа. Һәм Әти. монда бер бармак җитмәде әзгенә. Җитмәде. Хәзер айда Зифа әтигә җәза уйлый торабыз. Мин беләм. Исәнмесез, хөрмәтле телевизор караучылар, эфирда әти һәм мин тапшыруының чираттагы чыгарылышы. Әйдә. Әлбәттә, Шаян ТВ каналында һәм әлеге каналда. Бар нәрсәдә шаян, бар нәрсәдә наян, кызыклы уеннар һәм шәп җәзалар көтеләме инде. Зифа, Әйе. сез миңа хәзер җәза уйладыгыз инде. Әйе. Нәрсәдер пыш-пыш килеп алдыгыз? Куркынычмы? Әйе. Җайлымы? Мин җиңә аламмы? Бәлки җиңә алырсың. Бәлки Бәлки юк. юк. Карама. Карамый. Карага ярамый. Ярар. Хәзер без сиңа аңлатабыз. Синең маңгаеңда бер сүз язылган. Һәм син аны карамыйча безгә сораулар бирергә тиеш. Ой, ярар, төшсен. Телевизор караучыларга күрсәт. Мин карамыйм. Булды, алып куйдыңмы? Әйе, алып куйдым. Я. Һәм бездә бер сүз бар. Һәр мин Син аны белмисең. сораулар бирәм. Сораулар бирәсең, ә без аңа әйе яки юк кына диергә тиеш. Җанлымы? Әйе. Әйе. Ул хайванмы? Әйе, хайван. Хайван. Дөрес. Ул бәләкәй балаларны яратамы? Ярата. Ул кешенең иң якын дустымы? Әйе. Әлбәттә, ул эт. Әйе, дөрес. Дөрес. Безнең батыр. Батыр. Менә кара. Анда эт сүзе. Хоп. Һәм язылган эт. Эт дип язылган булган икән, һәм мин бу уенда җиңеп чыктым. Без балачакта уйный торган тагын бер уенны сезгә күрсәтәсем килә. Ул диңгез дулкынлана дип атала. Аны сез дә уйныйсыз? Әйе, беләм. Әйе. Ләкин ул сез уйнаганы безнекеләрдән башкарак булырга мөмкин, аерылырга мөмкин бит. Без менә ничек уйныйдык? Диңгез дулкынлана 1, диңгез дулкынлана 2, диңгез дулкынлана 3, диңгез фигурасы катып калаймы? Һәм сез монда һәрберегез, хәзергесе аның һәрберегез катып кала. Безнең заманда сез миңа карыйсыз, мин нәрсә итеп, ничек итеп күрсәтәм, нәкъ шулай ук катып калырга тиеш. Яме? Менә шулай. Һәм торырга тиеш. Мин әйткәнчә, шәлпрәй дигәнчегә кадәр торырга тиеш. Әгәр дә тора алмыйсыз икән, яисә күзләрегез селкенә икән, яисә көлеп җибәрәсез икән, сез җиңеләсез. Яра. Аңладыгыз? Күзләрне селкетергә ярый бит. Күзләрендә юк, катып калырга кирәк. Менә ничек катып калдың, шулай катып каласың. Килештекме? Әйе. Телне дә чыгарырга ярамый. Әйдәгез. Диңгез дулкынлана. 1, Диңгез дулкынлана. 2, Диңгез дулкынлана. 3. Диңгез фигурасы катып кал. Булмады. Мин җиңдем. Хәзер без Әйдә. диңгез дулкынлана 1, диңгез дулкынлана 2, диңгез дулкынлана 3, диңгез фигурасы катып кал. Bir bişne. Мин бит ягылдым. Дөрес. Менә бир бишне кызым. Афарин, һәр вакыт дөресен әйтергә кирәк, шулай бит?
Һәм егылдың икән, кашырып калырга түгел. Юк, мин егылмадым дип шәшрәп аңлатырга кирәкми, алдарга кирәкми, әйме? Ярамый. Диңгез дулкынлана 1, диңгез дулкынлана 2, диңгез дулкынлана 3, диңгез фигурасы катып кал. Кем жиңді? Біз бүтініміз де жиңдік ме? Менше басып тұрасың. Бүтініміз де жиңдік. Бер бешіні. Дуслық жиңді мұнсында. Мына Зифа, сеңа рахмет, ауыр фигуру көрсетмегенің үшін. Сен біздің үшін, бізді қызғандың енді, әйме? Шулай деп аңларға керек ме мұны? Олайса бізге ауырны көрсеткен болсаң, біз жеңілейдік, әйме? Рахмет. Біз давам етеміз алға таба. Гадәттә әтиләр балалары белән бик сирәк аралаша һәм уйный дип әйтәләр. Безнең әтиләр андый түгел. Игътибар экранга. Әти, менә хәзер без сиңа уен әзерләдек. Сез зурлар гел стрессқа бирешәсез. Тиз бирешәсез. Һәм шуның өчен шундый уенчык бар. Ул слайм дип атала. Белгечләр, стрессқа бирешәс. Каян беләсең сез безнең стрессқа бирешкәнне? Нинди стрессқа бирешик? Әле без яшь. Я, әйдә, нәрсә? Һәм аны уйнарга Менә кирәк. сен мине стрессқа бирелдердең. Нәрсә бу? Хәзер не булай аласың һәм аны тартып кара. Бу бит сезнең өйдә не уйный торган слайммы? Әйе, слайм. Тотып кара, нинди улай бер. Юк, мин аннан электән Нишәп бу? Нигәдер белмим, җирән. Безнең бәләкәй вакытта, ой, ябыша. Бәләкәй вакытта бар иде лизун дигәне. Лизун, шунда лизунга Менә ул мондый бәләкәй генә, без аны атып уйныйдык. Урамда коймага атасың да, ул коймага ябышып кала. Яисә коймага, яисә берәр бетон берәр диварга. Моны нишәтәсең? Ярар, булды ди бу. Менә кулда Хәзер без аны моторлыйбыз. Мотор әйберләр салабыз. Синеке нәрсә купмыймы әллә? Уйнап кара. Куба. Шундый рәхәт. Ау миңа. Аның әле исе дә тәмле. Истәп кара. Конфетләр исе. Синекедәме? Әйе, Зифаныкы шундай юк. Ләкин моны ашарга ярамый. Юк инде. Чиканы ашыйсың. Исе тәмле булса да. Әйдә, Зифа. Ха? Куй тәлинкәгә. Бер тәлинкәне миңа инде монсы. Юк. Нишәйбез соя? Зифага. Ә миңа? Әйдә, бу әтигә булсын, ә безгә синең белән бу булсын. Һәм нишәргә кирәк? Хәзер без шундый конфети салабыз. Әти, шундый кызык. Үзеңә сайла, икесен дә салырга ярый. Зифайда без икесен. Моның өстенә. Әйе, өстенә. Һәм нишле инде аннары? Әйдә, хәзер син беләсең. Бу Алар иссез, курыкма. бу пластмасса әйбермисең? Әйе, пластмасс. Ләкин алар бик матур. Мондый әйберләр кемнәрнең кичкенә балалары бар? Ә хәзер аны әвәлә кулыңда, һәм алар бөтенесе бергә шулай ябышалар. Менә карандиматор хәзер булды. Менә балаларга бу әйбер ошый. Нигә? Әйдә, өстәлдә Ләкин уйнайбыз. миндә ниндидер башка Әйдә, кичерешләр менә булай итәбез. кулга ябыша, ничектер кул пешерана сыман. Пешерәнме инде, курыкма. Карау ничек тарта. Өстәлгә ябышып кала хәзер. Юк, ябышмый, курыкма. Һәм каранчык тавыш чыгара. Ишеттең? Рәхәт.
Қара қазір mesela пузырь ясың. Хоп. О, көрдің? Хоп. Зифа, сен ашыңы слайм. Ая. Мен аша доғыш Мен үшін бигрәк кулга ябышам. Миңа әйберләрен, мәмиләрен күбрәк салырга кирәк. Мәмилері түгел ол. Мәми түгелу. А бізге ябышмый, чөнки біз енді слайм белән уйный беләбез. Кім білген, бәлки сіз кулыгызга бер нәрсә махсус әйбер сиптіріп қойғансыздыр алдан. Миңа әйтмейші генә. Аннары мен интексін деп махсус. Yok. Yok. Менә бит минем кулда ябышып кала, менә бит. Чөнки син әле стresslы түгелдер. Ая. Яисә мин бигрәк стрессқа дучармыш, оны күрәм ул. Бәлки. Ярар моның белән шулай итеп уйнадым дип, бу нәрсәсен инде шулай тынычландырамы? Ая, тынычландыра. Балаларга кирәкме ул? Балаларга Бик тынычландыру. кирәк. Ой, сән Һәм орышта әтиянисе. Ага, моның белән бит әле менә балалар өчен теге моторика дигән әйбер бар, әйме? Бармаклар ныгый, мәсәлән. Менә шуның өчен кулланырга мөмкин иптәшләр. Һәм әле анда салсаң бренди. Зифа кат итеп кыса әле. Бер кулың белән генә кат итеп. О! Әле салсаң әйберләр, алар синең кулыңа массаж да ясыйлар. Нәрсә салсаң? Менә буларына. Нә кара, аларның учлары бар, име? Сизелә. Һәм алар. Менә бит ябышмый башлады. Ая, күрдең. Кыскасы, иптәшләр, бик кызыклы әйбер. Стресстан бәлки арындырадыр. Күпмедер вакытка бит. Менә мин хәзер уйнап утырам, үземнән үзем онытылып утырам. Моторика өчен бик яхшы, бераз гына бармакларга физкультура, бигрәк тә балалар өчен. Балаларга инде чыныктырырга кирәк һәм кичкенәдән бәләкәй балаларга махсус шундый камыры белән уйный торган уеннар тәкъдим ителә. Без әле тапшыруларның берсендә ансында сезгә күрсәтербез. Шулай булгач, без моңа куябыз ничәле? 10, 100, 120, 180. Әлегә 5-ле җитеп торыр. Кызлар, мин сезгә менә хәзер бер персонажны күрсәтәм менә бу. Кем дип уйлыйсыз, нинди персонаж? Бу рус әкиятләрендә бер нәрсә эшләмичә пич башында гына ята торган әкияти герой. Нәрсәгә аны искә төшердем? Менә бездә татарларда шундый әйтем бар, әйбит. Калган эшкә кар ява диләр. Бүгенге эшне иртәгә калдырма дип әйтәләр. Ни өчен шулай дип әйтәләр икән? Ни өчен эшне калдырмаска киңәш итәләр безнең бабайлар? Нәрсәгә шулай дип әйткән? Мин беләм. Әйт. Чөнки аннары иртәгә сиңа тагын да күбрәк эш бирә алалар. Дөрес. Һәм аннары син бөтенсен эшләргә өлгермисең. Әйбәт. Менә бит дәресләр белән дә шулай гайме. Мәктәптә укыганда дәресләр, үй эшләрен бирәләр. Әйе. Син бер көнне эшләмәдең, икенче көнгә Тагын да 2 күбрәк. көнлек эшләргә кирәк. 2 көн эшләмәдең, өченче көнгә 3 көнлек эшләргә кирәк. Шулай бит? Аны барыбер эшләргә кирәк. Менә апа дөрес әйтте. Бүгенге эшне калдырырга ярамый дип әйт. Ә син Зифа нәрсә әйтерсең икән? Бүгенге эшне иртәгә калдырырга ярамый дигәннән. Мәсәлән, Табак сауытны кадылга яламый. дөрес, табак савытны әгәр дә инде бүгенгесен калдырасың икән, иртәгә ул нишли? Күп булачак. Күп була, өйлә, аннары юырга җайсыз була. Әле син алдагы көнне кара бодай ашаган булсаң, ул кара бодай ябышып кала һәм аны юырга авыррак була. Менә сезгә лайфхак. Кара бодайны ашагансыз икән, шундук юып куйсагыз,
күпкә җиңелрәк булачак. Хөрмәтле балалар, әтияниләр, әби-бабайлар, инде күргәнегезчә, без берничә уен уйнарга өлгердек. Әле күпме уеннар белән таныштырасы бар сезне киләсе тапшыруларыбызда. Сезгә ошадымы? Әйе, бик тә ошады. Бик зур рәхмәт безнең белән булганыгыз өчен. Уйнап, көлеп яшик, балаларыбыз белән күбрәк вакыт уздырыйк. Сау булыгыз.